Язда бар шундый сәермәл, жуела иске эзләр. Былтыргы яфраклар яна, елмая моңсу күзләр. Әйтсә дә илаһи хисләр җирнең җаныннан ага, җирнең җаныннан ага. Җирнең язга узган чагы мәхәббәт йөрәк кага, мәхәббәт йөрәк кага. Язда шундый сәдәмәт бар, береләр керфек кага, береләрнең йөрәгендә соңга калган кар яна. Әйтсә дә илаһи хисләр җирнең җаныннан ага, җирнең җаныннан ага. Җирнең язга узган чагы мәхәббәт йөрәк кага, мәхәббәт йөрәк кага. Әйтсә дә илаһи хисләр җирнең җаныннан ага, җирнең җаныннан ага. Җирнең язга узган чагы мәхәббәт йөрәк кага, мәхәббәт йөрәк кага. Бар шундый көч яз мәлендә югала аралыклар, югала аралыклар. Йөрәкләрнең кайта авазы бер-берсен тапкан чаклар, бер-берсен тапкан чаклар. Bir-birsin topkan şoklar, bir-birsin topkan şoklar.